Теманы дәвам итеп, ознакайлылар мобилизацияләнгән һәм үз теләкләре белән киткән хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар ярдәмнән читтә калмый. Алдагы язмабыз Ознакай районыннан. Мәдәният сарайының зур залы солдатлар өчен җыелган әйберләр белән шыплап тулган. Биредәге көндәлек кирәк-яраклар, җылы киемнәр, азык-төлек, гигиена әйберләрен район халкы үз теләкләре белән китерә. Әлбәттә, бу игелекле эштә Бердәм Россия партиясе, яшьләр хәрәкәте, волонтерлар да актив катнаша. И сегодня вот мы готовим к отправке все необходимое для наших воинов. Бүгенге Ознакай җылылык шелтәре биргән машинага хәрбиләр өчен йомшак мендәр юрганнар төялде. Әлеге җыелган гуманитар ярдәм Алга һәм Тимер батальоннарына озатыла. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең Ознакайлыларга. Бик күп иттереп әйберләр җыелды, бик нык иттереп әзерләнәбез. Барлык намазларыбызны, белгән намазларыбызны бүген үзебезнең солдатларыбызга багышлыйбыз. Һәм инде аларга Ознакайлылар исеменнән әйтәсебез килә. Без сезне җегетләр көтәбез. Исән-сау булып кайтыгыз үзебезнең яраткан Ознакай җиренә. Изге эштә катнашучыларның теләге барыбер. Ир-егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Бу безнең бөтен Ознакайларның жительләрдән җыелган пастилләр, юрганнар, мендәрләр, менә шушы әйберләрне алып барабыз без солдатларга. Ознакайдан гуманитар хәйрия ярдәме дәвам итә. Ләлә Зайнуллина, Әлфия Ихсанова, Рамил Исламов, Татарстан яңалыклары өчен Ознакай районыннан.